Моңаршы юғалғаннарда, син минем улыма атқан эт баласы. Аны алыгыз да шығанаққа илтегіз. Сіз аны құтқармайсыз, сіз батырасыз. Достығыз өлді. Джек! Нәрсе болды? Сіз нәрсе тілейсіз? Менің сірлерім yok. Неге шулай ішлейсіз? Сен достыңа bu даруны беруге тиеш. Анда нәрсе? Ағу. Неге сіз Сейітні өлтіруге тілейсіз? Аның ішінде қараңғылық өсе. Ул жүрегіне жеткеш, ул ілік болған бар нәрсе юққа шығашақ. Сен нәрсе яшіресің? Сәдепті ағу еді. Алар сені өлтіруге тіледі. Лос-Анджелес. Пассажир машинада болғанда исәп ішлей. Қолғаны керек ми. Сәйет. Сәлем, Нодия. Син килдең. Син кайда идең, Сәйет абый? Мин Сиднейда идем. Ә Сидней кайда? Австралияда. Хатыным өчен чәчәкләр алып килдеңме? Аларны сиңа бирә алам. Сине күрергә шатмын, Сәйет. Мин дә шатмын, абый. Кер. Сәйет абый, син безгә Австралияда нәрсә алып кайттың? Минем букчамнан карагыз. Ул кәнәфидә. Ниһаять син килдең, Сәйет. Балалар сине сагынды. Безнең бәхеткә ул килде. Сәяхәтчебез чираттагы экзотик турдан кайтты. Нефт килешүләренең күчүен экзотик дип әйтеп булмый. Бу бик күңелсез. Шистарту дөньясында да кызык нәрсә аз. Амар тыйнак. Ул күптән түгел икенче кырханәсен ачты. Котлыйм. Ашагында телефон турында килештек бит инде. Мин аша бетердем. Бу эш буенча. Әйе. Минем хатларны алдыңмы? Әйе. Ә җавап язмадың? Ничек шәп? Рәхмәт. Әлбәттә. Әни, без синең фотоңны Сәйет абыйның букчасында таптык. Минем сөйләшәсем килә. Миңа җаваплар кирәк. Нинди җаваплар? Сезнең җайланмадан башлыйк. Сез мине яткыздыгыз. Миңа инәләр кададыгыз. Һәм моны тикшерү дип атадыгыз. Һәрбер кешедә күренми торган үлчәү бар. Бер яктан яхшылык, икенче яктан яманлык. Безнең җайланма кайсы якка күчүен күрсәтә. Синең үлчәү кире якка күчте. Шуңа мине агуларга теләдегезме? Әйе. Син үлгән булсаң, яхшырак булыр иде дип уйлыйм. Мине беләсең дип уйлыйсың, ләкин юк.